Район һәм шәһәр башлыгы Равил Кузиров әлеге микрорайонда яшәүчеләрдән кергән гозерләрне тыңлап, аларны хәл итүне район җитәкчелегенең алдагы 2 елдагы эш планына кертәчәген әйтте. Что-то сделано у нас, не сделано. Хотя бы те же проблемы прям на месте даже смотреть на ходу, да? Но думаю, мы все-таки такие встречи, мобильные встречи, я думаю, они эффективны. Җыен кышын гражданнар белән уздырылган очрашу барышында күтәрелгән проблемаларның үтәлешенә аерым бер отчет формасында да узды. Шунда ук Равил Кузиров чарага җыелучыларны шәһәрдә бара торган эшләр белән дә таныштырды. Юллар һәм тротуарлар салу, сәламәтлек саклау сферасын модернизацияләү, торак төзү һәм гамәлдәгесенә капиталь ремонт үткәрү, гомумән шәһәрдәшләребезнең тормышын уңайлы итү өчен башкарылачак эшләр хакында иде алар. Это жилищно-коммунальное хозяйство и все, что с ним связано, с инфраструктурой города, конечно же, школы, садики, клубы, потом, скажем, безопасность, это и в дорожном движении, это и безопасность общественного порядка. Вот основные приоритеты, на которыми, конечно, мы старались в начале вот этого года немного, так скажем, и убедить и руководство республики, и на встрече с президентом я говорил несколько раз, поэтому я считаю, существует поддержка в финансовом плане. Вот мы эту работу будем продолжать. Некоторые все-таки микрорайоны, участки еще пока не задействованы. Вниманием не хватает того внимания. Может быть, ошибаемся или не дохвачиваем какие-то вещи. Поэтому пишите, очень много приходите на прием. Это нам полезно. Төньяк микрорайонда яшәүчеләр башлыгыны зур игътибар белән тыңлап, үз гозерләрен дә җиткерделәр. Вот здесь есть пролог. Так. Значит, да, у меня просьба такая, облагородить его и сделать местом отдыха для горожан. У нас тоже есть озеро, которое вот за Камыр-Батыром, и нам бы очень хотелось, чтобы его тоже... Будет пешеходная дорожка. Корея, это когда мы по трассе идем, да? Почетная сторона, и особенно меня волнует переход через трассу. Шәһәребез матур, җитәкчелек аны тагын да күркәмрәк итү өчен күп көч куя. Үзебез дә уртак йортыбызны чисталыкта тоту өчен кулдан килгәннең барысын да эшлик. Очрашуда шулай дип чыгыш ясап, район һәм шәһәр җитәкчелегенә рәхмәт җиткерүчеләр дә булды. Күпме кеше анарга мөрәҗәгать итә. Һәрберсенә ул таба вакытында таба. Мин бик шат. Миңа кажется, бөтен урлат миңа кушылыр. Бөтенебез шат. Шушындый руководитель безгә килгәнне. Спасибо за асфальтированные дворы. Не только дорога, не только машины, конечно, все ездят, а дворы. Именно гуляют дети на колясках, бабушки ходят по этим тропинкам, не спотыкаясь. Очень большое спасибо, что наконец-то наши дворы очень стали замечательны. Дома, которые по 26 лет не было ремонта, сейчас они отремонтированы. Районда Бердәм Россия партиясе инициативасы белән уздырылучы җыеннар азагына якынлаша. Нурлатылар тәкъдимнәре берсе дә игътибарсыз калмаячак һәм аларның һәрберсе якындагы елларга эш планына керәчәк.